именно утыртылган агачлар иде бу, безнең бабайлардан калган бу. Әфганстан сугышында һәлак булган кайбышчылар истәлегенә ачылган һәйкәл бу. Шуның янәшәсендә күп еллар 50-дән артык каен агач үскән. Агачларны декабрь башында кискәннәр, хәзер аларның беридә берсе дә юк, барысында җыеп алып киткәннәр, бары тик төбе тамырлары калган һәм инде ботаклар җирдә унап ята. Фирзон Төхвәтуллин һәйкәл янәшәсендә Әфганстанда хезмәт иткән дуслары белән еш җыела торган була. Яуда калган иптәшләрен дә искә алганнар, укучылар белән очрашулар үткәргәннәр. Бу безнең бабаларыбыз утырткан. Шуннан соң безгә тапшырылды бу аллея. Монда без балалар тәрбияле идек. Патриотик час буенча. Менә без хәзер кая тәрбияләргә кирәк монда. Бу безнең хәзер ничек дип аңлата да алмыйбыз инде сезгә. 15 февральдә җыела торган иде башта. Монда җыелып, чәчәкләр куеп, веноклар куеп, вечный огоньны яндырып, монда сөйләп, җырлап. Безнең районныкы җегетләр генә җыелмый, Апас районыннан киләләр иде. Аллеяда үсеп утырган кайнар кемгә кымшаулаган? Ветераннар район башкарма комитетына, полиция һәм прокуратурага мөрәҗәгать иткән була. Ләкин бер кайда да төгәл җавап таба алмыйлар. Бүген вазгыять безнең иҗат төркеме районга килгәннән соң үзгәрде. Район башлыгы ветераннарны шәхсән кабул итте. Сорауларына да җавап бирделәр. Район башлыгы белдерүенчә, киселгән агачлар башкаларга куркыныч тудырган, җитмәсә анда күпләп каргалар уялый торган була. Бик куркыныч хәлдә. Ул кайынның башында инде дөресеннән әйткәндә каргалар да ялаган иде. Шул памятнигисенә үзләренең эшләрендә эшләп тордылар. Инде без менә авыл советы белән киңәштек тә, решение чыгардык. Бу агачлардан котылу. Бүгенге очрашуда һәркем үз фикерендә калды. Әфганчылар безнең белән киңәшләшеп эшләмәделәр ди. Район башлыгы үз чиратында язын яшь агачлар утыртылачагын әйтте. Киләчәктә матур гына парк ясыйбыз. Ул менә безнең күргәнлегечә Җиңү паркын ясаган идек бу ел. 2нче елга инде 2нче очередь дип әйтергә кирәк. Бу памятник, бу парк Победы шул һәйкәлгә барып терәләчәк. Әфганчыларның полициягә һәм прокуратурага юллаган гаризасына да җавап килеп ирешә. Агач кискәндә канун бозалар. Хәзер әлеге хәл белән тикшерү комитеты да кызыксынган. Димәк, бу эшкә әле нокта куелмаган. Кайбыш районнан Руслан Хусайнов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.